Maya gazetesine yazılışlar arasında bölekler oynadı. Redaksiyamızda көркем традицияға әверілді. Аның чираттагысы 1 ноябрьдән 10 ноябрьгә кадәр аралыкта язылышлар арасында узды. Бу юлы бәхет квитанциясын юллаган 25 кеше арасыннан 4-нче лицейның инглиз теле укытучысы Роза Каримовага елмайды. Һәм ул 2 капчык катнаш азык итте. Шунсы куанычлы. Каримовлар Уразайда үз йортлары белән яшиләр һәм кыш-кырт асрыйлар икән. Бу бүләк бик тә урынлы булды. Аны алырга Роза ханымның тормыш иптәше Фәндәс Каримов белән иганәчләребезгә Митрәйдәге катнаш азык җитештерү заводына барды. Мен үземне күпме хәтерлим, Мая газетасы безнең семьяда һәрвакыт булды. Әти-әниләр гомер буена язылдылар. Без үзебездә инде авыл җирендә торгаштан Мая газетасына язылабыз. Менә без инде бик курыккан идек, шәһәр кешесенә чыкса, бу катнаш азык белән нишләр дип. Сез нәрсә эшләтергә уйлыйсыз? Мал туара сорыйсызмы? Авыл җирендә торган кеше мин уйлыйм барса да все равно тоталар инде. Каз, үрдәк, тавык. Без үзебез каз асрыйбыз әзрәк кенә булса да, и тавык инде